Hayırlı ерте. Жәмәғат, бик матур итеп кояш чыгып килә. Без бүгенге эшебезгә керешергә торабыз. Гадәттә менә инде безнең эш барышы ничегрәк була. Biz килдек тә турыдан авыл эшенә кереп киттек дигән сүз түгел. Биредәге төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән сөйләшә башлаганчы, без авылның читләрен карап узабыз һәм аның инде кайсы почмагында нәрсәләр төшереп булганын ничек тә барлап чыгарга тырышабыз. Һәм инде аннан соң гына кереп китәбез аның тарихына, әңгәмәләргә, очрашуларга. Дөрес, без авылга килер алдыннан күпмедер дәрәҗәдә аның турында мәгълүматны укырга тырышабыз. Ләкин кагыйдә буларак, күпчелек тарихи татар авылларының тарихы менә шушында килгәч, аның иң кызыклы сәхифәләре шушында сөйләшә башлагач кына ачылып китә шул. Менә бүген дә без Бишкурай дигән бик матур авылга килдек. Дөресрәге, без аны Бишкурай дип беләбез инде. Бишкурай түгел шул, Бишкураз. Төрки халыкта әтәш. Ана Мусаның китабында да бар, минем документта да бар. Музейда 1718 елны ашлыкларын барлаганнар те крестьяннар күп машыгын балга 18-дә. Шунда Бишкураз да бар. Авыл. Хураз әтәш. Значит, символик биш халлера кешенең өйнең крышасы астында әтәш рәсеме агачтан. Менә шул билгеләгән, алар бай кеше яшәй монда. Ярдәм шуннан. Шуннан чыккан. Ягъни авылда ким дигәндә 5 бай булган дигән сүз инде. Бай байрак кешеләр. Хурайга ул Совет властьларында әйләнде. Менә минем гомерлек 19-нчы гасыр ахырында төзелгән Мыңталны бер кеше дә аны Яңарстан демәде. Документта Яңарстан йөри. Без бер кемдә әле дә әйтмәдем, без Мыңтал. Всё. Чөнки таллык эчендә. Бишкурай авылына нигез салынган вакытны ачыкларга тырышыйк. Бу урында без шулай ук тарихи чыганакларның төрле фикергә этәрүен күрербез. Хикмәт шунда, рәсми чыганаклар буенча Бишкурай бу җирләргә 1742 елда типтәрләр күчеп утыргач башланып киткән. Аның шул елда кул куелган указына кадәр бар. Әмма авыл зиратындагы кабер ташларына язылган еллар бүтән фикергә дә нигез калдыра. Даимаби бу зиратны Бишкурай авылының борынгы зираты дип беләбез. Монда ничәнче елгы кабер ташларын күрергә була? Монда 1740-50 елларда кабер ташларын күрергә була. Музейда моны Хижри ел белән язылганы бар, 12-нче гасыр дип языла, ул 17-нче, 18-нче гасырга туры килә. Миладига әйләндергәч, шуңа күрә. Чөнки Бишкурайның әле бу соңрак урамы, яңа иске урамын тавартады. Урам саналган. Анда да зират булган. Анда зират, бу әлеге зиратта да шул 19-нчы гасырда, 10-нчы, 16-нчы гасырларда аннан да әлеге зиратта фермалар урында әле урыны гына калган. 10-нчыда зират булган, суның аръягында, Нөгешнең. Андагысы инде шул 18-нчы гасыр, 19-нчы гасырларда башланган теге якта. Монысы инде 17-нче, 18-нче гасырда төзелә башлаган. Чөнки авылыбыз бик борынгыдан. Әнвәр Әфәндияровның китабында ул 1742 диелгәндә, ул 1742 генә түгел, чөнки минем музейда 1726 елгы тәңкәләр бар. Хәзер бардырмы? 1730-нчы, 31-нче елгысы бар иде. 1736 елгысы бар. Шулай булгач, авыл булмаган, тәңкәләр куян килеп чыккан. Чөнки мин беренче биргән фатирлары авыл игендә, шуның кырыенда мәчет булган ирек. Шуның чокырында минем балалар уйнап тәңкәләр табалар иде. Авылның борынгырак булуына ишарәләүче тагын бер мисал бар. 1773-75 елларда булган крестьяннар сугышында Бишкурайдан 88 кеше катнашкан. Ул вакытта авылга нигез салынганга дөрестән дә 30 ел гына булса, аннан бу кадәр ирләрнең баш күтәрүчеләргә ияреп чыгуы шулай ук шикләндерә. Музейда вакытта борынгылыкларга гел күз төшеп торса да, тагын бер бик кызыклы
өлешенә игътибар итмичә булдыра алмадык. Бу витрина һәм мондагы мәгълүмат шушы Бишкурай авылында туган Муса Габбас улы Хакимовның хезмәтләренә, аның биографиясенә багышланган. 1977 елда басылып чыккан менә шушындый китаплары бар аның. Бишкурай һәм Бишкурайлылар дигән авыл тарихына багышланган 2 томлы китап бу. Бер томы 328, икенче томы 345 битлек китаплар. Һәм алар тиражлы китаплар түгел, алар язу машинкасында бастырылган менә шушындый кул язма хезмәт дип әйтсәк була инде. Бастырылса да дип әйтүем, теге кул җыелса да, машинкада җыелса да. Монансы беренчедән, икенчедән ни өчен Муса абыйның шушы хезмәтенә, гамәленә тукталырга булдык дип әйтүем. 77 ел. Советлар Союзы чорында төбәк тарихына, авыллар тарихына игътибар дигән әйбер һәм бигрәк тә шушының кадәр күләмдә аның тарихын туплап чыгару ул гадәттән тыш хәл. Чөнки ул вакытта бөтен мәгариф системасы һәм гомумән дәүләтнең сәясәте алар зур тарихка, бөтен дөнья тарихына, Советлар Союзы тарихына корылган чор. Авылны актаруны үз туган авылыңның тарихын эзләү дигән әйбер, аны белмим, шуннан да уникаль дип әйтергә була торгандыр. Һәм менә шушындый саллы мәгълүмат бүгенге көндә инде хәзерге тарихчыларның һәм төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең хезмәтләренең нигезенә ята торган материал. Даимави безнең гадәтне беләсез инде. Тапшыруны карап баргач, музейда күзгә моңа кадәр күренмәгән әйберләрне яратабыз инде. Сойлап алып куйдык. Аңлатып китсәгез иде. Өмет тәңкәсе дип язылган менә бу тәңкә. Бу дугалы тәңкә, чөнки кеше һәр вакытта өмет беләсе, Аллаһ Тааладан өметләр нәрсәләр сорай. Менә шушыны тагы бирсә, янәсе бу битү урынына инде. Шуны тагы бирсә, кешенең өмете аклана дигән мәгънә белән йөрткәннәр. Борынгыдан килгән әйбер. Моның ясалышын кем ясаган бу Кем тәңкә? кәне лайык белеп бетеп булмас, кемнәр ясаган. Ну борынгыдан килгәч инде табылган гына бит безгә. Табылып куяндар, таба укучыларым ташыдыр инде. Монсын өмет тәңкәсе дип язган. Юк. Күз тәңкәсе дигән. Күз тәңкәсе бу бик кыйммәтле, кадерле әйбер. Күзгә тигәнәк керү гадәте бар. Басуда эшләгәндә, печән чапканда, кайдадыр эшләгәндә шушы күзгә кергән тигәнәкне яисә башка чүпне чыгартыр өчен шуны көмеш шушы тәңкәне салса, дымланып шуны суырып чыгарган. Бу бик кыйммәтле әйбер, кадерләп кенә саклаганнар. Чөнки күз врачлары юк чакта борынгыдан шушыны кулланып, халык үзенчә дәваланган. Күз эченә салып куялар. Күзгә тагар шушы бәләкәйгә инде. Теге күз юышы белән теге ияртеп алып чыга. Мин әниләрнең ниткән күргәнем бар шушылай эшләгәнен. Монысын инде шүлмәкчеләре дигәне, бусын инде бик кичкенә шүлмәк. Бу кичкенә шүлмәгебез банка салу дип атала торган ни бар менә? Процедура врачларда. Элекке шушы ана пияласы була, соңнан инде китте. Бу борынгыдан ясалган кеше үзенең сәламәтлеген ишегәч, биле орса, аркасы орса шушыны салып, бер 10 штук. Шуннан инде сәламәтлек тапкан була. Мич башында кирпичтә кызынып ятканча, менә шушыны салдыса, чөнки мич башында урын да булмый әле элек вакытларда. Балача ишле, аяк сауыты тутылган. Эштән кайталар, төнне ашлык сыгып әниләр эшләр. Валакай бер шүлмәк сал, шәйле дип безгә, безнең апаларга әйтәләр инде шушылардан калган. Монысын тамашачыларга күрсәтеп алыйм да, үзегезгә тоттырырмын. Бу мондый пәкене күргән юк. Уракка охшашлы. Моның белән ничек эшләр иде, бу нәрсәгә яраклы әйбер бу. Мин белгән чор колхозлар кайда 50 соты, кайда 1 гектар мәк чәчәләргә. Бу теге лечебный либератор, опиум бирәтелгән мәк, мен трәсән инде мәк түгел. Эре башлы буладыр, чәчкәсе төрле. Шушыны безнең әниләр тоталар да мәкнең башы яшел булгач, тулышгач, төшкә хәтле шушы ягы белән 2 тапкыр ярты ягын гына әйләндереп эшкилар. Башын үзенең кабыгы гына виш аркылы түгел. Шул уйыла, шуннан соң май сыгылып чыга. Төштән соң кояш кызуыннан соң хәзер бу ягы белән таларда кырып җыялар. Һәм монан биргә сала баралар кырып кына. Менә шушы опиум. Шушыны минем әнкәй 49 елнымы, 48дәме
400 грамм жиып рекорд қойды, һәм 10 метр сөт сабырдылар. Bir kişi avıldaki gaynılığımızı jiyip bara mene, şuna ızıgay tayıltıp, Оны күні бойына көп мә жиып боласың. күні бойына bunu 50 gram, 60 gramlar jiyip bula. Төрле төбәкләрдә булып, төрле татар авылларының тарихларын сөйләгән вакытта, аеруча яңадан күчеп утырган авыллар турында сүз барганда, һәм биредә менә Башкортстан ягындагы кебек 18нче гасыр урталарында яңадан күченгән авыллар турында сөйләгән вакытта, аларның уртак ягы бар. Ул инешләр, елгалар янына килеп утыру. Без мондый тарихларны Ульян өлкәсендә дә, Нижгар якларында да күрдек, биредә дә нәкъ менә шундый хәл. Иркенлеккә чыгу, күбрәк итеп җир алу һәм шул җир эшкәртү мөмкинлеге бирелү ул бер әйбер, ләкин белүегезчә Казан ханлыгы яулап алынганнан соң татарларга инде баш бирергә теләмәгән катламнарына басым ясауның тагын бер ысулы аларны зур елгалардан читкәрәк күчереп утырта башлауда була бит әле. Шуңа күрә инде 18нче гасырда янәдән шушы христианлаштыру сәясәте көчәйгән вакытта яңа җиргә иркенгәрәк китү генә түгел, нәкъ менә шул элеккегечә хуҗалык алып бару җайлырак булсын өчен елгаларга килеп төпләнү дә ул көн кадагындагы мәсьәлә булган һәм андый мөмкинлекне беркайчан да татар халкы кулдан ычкындырмаган. Чөнки җирне эшкәртеп ашлыгынны алырсың да, ләкин бит әле онда итергә кирәк. Бу очракта инде әлбәттә мул сулы һәм тиз агымлы елгалар, алар су тегермәннәре урнаштыру өчен бик кулай булганнар. Менә шундый заманында меңәр кеше яшәгән тирән тарихлы авылдан бераз кечерәк, яшьрәк авылларга күчәбез. Олы юл аша әйләнеп йөрмичә турыдан гына китергә булдык. Һәм фәлән вакытта фәлән кеше күченгән дигән сүзләрнең сөйләгәндә генә җиңел ишетелгәнен аңладык. Ничек итсәк иттек, 2022 елда 100 еллыгын бәйрәм итәчәк Әтек авылына да аяк бастык. Bir Tatariyadag'a kelgan bir bobay Töpkiliga Dullin Shayxulla degan qort kelib munda shuqurni qoragan, boshda tigi yoqda qoran degan shuqurni qoragan. Unda o'xshatmagan. Shundan bu shuqurni kelib qoraganda o'ylagan ikki yog'ida tiran shuqur bit. Etik deyip qo'sharga bilgan endi, etik deyip şol Shayxulla qort, Dullin Shayxulla. Otçistosin bilmayman endi ul babayning. Şundan soң 4 семья келелер яңадан мында Töpkildən. Ahmet Керей бабай, Шай Сұлтан Амиров деген оталары, шулар келіп, шушы ауылға негіз салалар. Төп шығышы білән Töpkildə деген ауылданмын. Шундан соң 4 семья келе, Қондыра қырында Бикмет деген татар ауылы бар. Шундан келелер Хосныддинов Сахауddin деген бек заты жетісіне ғана бір бабай бұла. Ул да келе. И Бикметтен тағын 3 семьяны алып келе шол бабай. Қалған мұнда гіл өзіміздің кішілер қалғаны гіл Töpkili. Основатса айтканын Töpkili'ден. Иң күп вакытта күпме гаилә яшәде монда, күпме? Иң күп гаилә менә шул безнең йорт 30-нчы йорт әйбет. Бер 35 лап ни бар без бәләкәй чакта. Хуҗалык. Әтек авылының күпчелек гаиләләре чыккан Töpkildə авылы моннан 5 кенә чакрым ераклыкта. Шуңа күрә 60нчы елларда узган тапшыруда әйтеп узган Кабык күпер ише авылларны перспективасыз дип табып, кире күчергән чакта Әтекне дә кире кайтармакчы булып карыйлар, әмма халыкны күндерә алмыйлар. Мондагы гаиләләр бердәм нык торалар. Җәмәгать, сәфәребезнең 2нче көнендә без тапшыруда яңа сәхифә башларга булдык. Сүзен китап дип атарбыз инде без аны. Чөнки менә шушында үзара сөйләшеп йөри торгачтыннан теге канатлы төрле әйтемнәрне, шундый кызыклы сүзләрне инде истә калдырып кына бетерә торган түгел, язып бармыйча булмас мөгаен. Менә әле дә барып колак салып карасаң, анда нинди генә җыр төрле кешеләр юк. Иң кызыгы шушы тирә авыл нәселләре бит бар бөтенесе дә. Монда Меңтал авылы нәселләре бар, Явышевлар дип әйтик индеме. Адуни Сабинны беләсез инде ул Туктагылдан. Аннан соң шушы Әтек авылының төп нәселләре
кызык менә искә төшкәннәрен генә әйтеп узам. Мәсәлән, нидә узган тапшыруда әйтеп уздылар. Аллага шөкер, егетләр авылга яшьләр кайта. Пенсиягә чыккач булса да барыбер кайталар дип әйтеп куйдылар. Бүген менә шушы матур йортта Таһир абый кунак итте безне. Бик мул табын әзерләгәннәр. Безне сыйлыйлар, үзләре кыстыйлар. Таһир абый һаман үзе килеп тынычлап утырып ашый алмый. Шунда без борчылып әйткән идек. Таһир абый утыр, үзендә әз булса да капкала инде дигәч, егетләр кирәкми, сезне күргәч минем тамагым тук дип әйтеп куйды. Татар халкы әлбәттә инде кунакчыл халык, ләкин менә бу тирәдәге авылларда аеруча да теге породасы бүтән төрле булган аеруча юмарт кешеләр яши. Дөресен генә әйткәндә, әтекне гөрләп торган, тулы тормыш белән яши торган авыл дип әйтеп булмый инде. Мондагы халык санына мәктәптә, хастаханәдә, кибеттә тоту мөмкин хәл түгел. Әтекнең сере башкада. Аны үз авылыма кайтам дип карар кылган кешеләр яшәтә. Таһир абыйларда төп нигезләренә үк булмаса да, кайтканнар, акчасыз чакта да йорт күтәргәннәр бит. Биш агач ясап, полиэтилен белән урап, керосин шифр белән куеп, нидә тордык? Мына солаш күк кайтасы килмәй кандырага туган юк бит. Газ бар куйдык, карават куйдык, өстәл куйдык. Шунда утырып ашап, шунда йоклап. Җәйгелеккә. Тегендә инде теге киленнәр белән торган. Тегендә энекәш килен белән бит инде әйтәм, нитә башлай бер-ике шәргә генә әйбәт бит инде килен янына. Әйтәм, ярам буларны буймазалап йөрмәк, шулай итеп, аны музей ясадык, ансында кереп карарбыз әле. Әйдәгез кереп карайбыз. Әйдә кирегез монда. Менә музей ясадым мен моны. Балалар кайта, идәнгә сузылып ятабыз, 3 бала бит инде. 2 малай, кыз, сусында ятып, йоклап. Телевизорда шул килеш калдырдык, әле кайтып җәйкене шушында торалар. Бу сезнең 2000 елларда яши башлаган. 2004-тә. 7 ел. Балым белән. Газлар. Бөтен нәрсә. Кешеләр әйтә, монда ничек сыясыз ди. Мен әйтәм, менә монда спальня, мен әйтәм. Монда менә мен әйтәм кухня. Монда мен әйтәм проход күрәсез дип. Идәнгә сызылып ятадыр якта. Шулай. Әтекнең нинди язмыштан котылып калганын Меңтал авылына барган вакытта күреп уздык. Тукмак Каран авылы бу. Бүгенге көндә аның берничә буш йорты, зираты һәм алмагачлары гына бу урында кайчандыр авыл булганлыгын әйтеп тора. Кызганыч, әмма Тукмак Каран тарихын кабатларга торучы авыллар 2-3 кенә түгел шул хәзер. Шундый уйлар белән Меңтал авылына керәбез. Безнең Бахтыгәрәй бабай әйткәндә, менә ул монда җирләнгән, аның сөйләве буенча 1888 елны Орслан авылына күчеп килгәннәр беренче халыклар монда. Алар 3 семья гына булганнар. Аларның сөйләве буенча берсе даже кардан ничектер үйеп, шуны җылытып, шалаш формасында шунда чыкканнар. Нигә алар тегенә киткәннәр, анысын мин әйтәлмәйм. Анда мин яшәйм. Аларның бер дә дөрес булмагандыр бит инде, карга кереп яшәрлек булгач. Нәрсәдер бастап иткәндер инде. Менә 6 яшьлек бала белән аның ата-әнәсе монда күчерлек булгач, нәрсәдер мурт бер нәрсәдән качыбрак килгәннәрдер инде. Ул укымышлы, мулла булып яшәгән адәм, тәртипле инде. Аларның сөйләшүннән Бану дигән әби бар, алар соңыннан Токмакарга күчтеләр. Алар менә 2 семья, тагы берсе кем маса әйтелмәем, Гайша әби микән. Күчеп килгәннәр алар беренче шушы Мыңталга 1888 елны. Меңтал авылның борынгы исеме. Тапшыруыбыз башында даим абый әйткәнчә, аны Яңа Арыслан дип үзгәртеп, барлык карталарда ул рәсми исеме белән язылуга карамастан, халык әле дә Меңтал ди аны. 1920 елда авылда 55 хуҗалык булып, 289 кеше яшәгәне теркәлгән. Барысы да татарлар. Әлеге мәннең 19 елның 6-сында яшәйләр пока. Кыш көне 4-генә кала, иксен балалар китә. Монда бит менә газ юк, күрдегез, юл юк. Юл булганмаса, мин менә туган өемне раз сатадырым. Шул юл булмаганлыктан больница юк монда. Ха безнең яшь бара тоже. Мин шунда гел кайтасым килә авылга, пример менә җәйкене мин монда, мин җиләкмендә, әллә кайда әйбәт җиләкләр була, мин кайтып туган авылына җыярга тырышам. Потому что безнең туган як. Аның җиләге дә икенче, суы да икенче.
Суны кайтып шундан алам. Минем күршеләр көлә. Син экономиш, суны немеш акча эконом итәсең. Ә мен әйтәм, җегетләр, мин исән чагында туган ягымның, авылның суын эчәсем килә димен. Меңтал Яушевлар авылы. Дөрес, бу авылның барлык Яушевларында кенәз нәселеннән дип әйтеп булмый. Чөнки крепостнойлык бетерелгәч, хуҗалары Яушевлар фамилиясен алган крестьяннар да булган дигән фикер яши. Шулай да төп нәселләр үз шәҗәрәләрен барлап, борынгы бабаларын төгәл белеп торалар. Без моның менә шушы өлешен, менә бу Яуш кенәз әле багышны да кертептер бәлкем. Багыштан кетәбез. Арча кенәзләре дип беләбез. Шушы якны. Именно. Без Арча нәселе. Сез ничәнче буын бабагыз була инде бу? Яуш була 13-нче буын бабам. Богдан була Арыстанга килгән, менә Богдан. Ансы Богдан дигәне. Арыстанга килгән, менә 6 чакрым Арыстан. Шунда наместник була. Шушыннан таралган без менә 1888-дә Меңталга күчкән. Аның нәселе без. 100 елдан соң Арыстаннан анда теге кем помещик була, кем әле кем бай идиләр әле, теге Арыстанның кырыгны байын исемен. Шуның белән килешә алмыйча, ул җир биргәндә, менә иштева җирләрдә төпкел җир аныкы булган шушы. Агзанбай. Арыстан. 5 ел кыш уртасында монда күченгәннәр бит инде. Яушлар анда кенәзлекләр шушында күчкән. Журтүрле дигәчтән журтүрле булмаска Яушев бит мен дисез. Ну, Яушевлык бар инде бездә. Бездә Яушевлык нәрсә ул? Яушевлык ул менә нәрсә? Менә безнең авылдан чыккан данлыклы кешеләр бар, пример. Без инде үзебез шуларны әз генә кушабыз шуларга. Менә шушы өйдә үскән Шайдулла абый, пример, ул Үзбәкстанда яшәп үлде, полковник дәрәҗәсенә җитте. Аның энесе бар, Мессар абый, ул Туймазыда майор дәрәҗәсенә төшеп, милициядә эшләп, КГБда эшләп, шулар үлделәр инәләр бар да. Мондан чыккан укытучылар күп. Шуннан монда бер мин белгәнлегенә 6 укытучы, шуннан зам министры булып эшләде, Мин Әхмәт абзыйның малае, Митхат абый Уфада газовый и нефтяной промышленности. Алар менә шу Газим абый Участник войны белән армиядә бергә булганнар, по-моему. 26 елга инде ул. Шушы авылны яратабыз инде, энекәш белән шундан әйтәм, җиләгән ашасак та, суын эчсәк тә күңелебез булып кайта. Әллә нинди сәер, уйландыра торган көн булды бүген. Әллә йөрү күп булганга, әллә күп кеше белән очрашып, күп төрле нәсел тарихларын белгәнгә, күп төрле авылларга йөргәнгәме шунда. Бүген көнебезне һавадан төшергән кадрларның панорамасына сыйып бетми торган зур авылдан башлап та көн азагына, менә шушындый 5-6 хуҗалыгы гына калган, берничә кеше генә яши торган авылларга да аяк бастык. Яшәеш шундый, тормышы шундый, һәм зур авыл, кичкенә авыл, күбрәк тарихлы авыл, әзрәк тарихлы авыл дип ничектер бүләсе дә килми. Чөнки менә бу авылларның да, Меңтал кебек авылларның да үзенә күрә бер моңы һәм хәтта яхшы мәгънәдә бер шомы да бар. Бу хуҗалыкларда кеше яшәмәсә дә, шушы коймаларга да бит кемнеңдер кул җылысы кергән. Бу тәрәзәләрдән кемнәрдер карап торган. Шушы ихатада йорт хуҗасы ниндидер өмет белән, ниндидер хыяллар белән яшәп, ниндидер эшләр майтарып йөргән. Бүгенге көндә шушы йортның капкасы булмаса да, ишекләре булмаса да, аның бусагасыннан атлап керергә тә, кызык өчен генә булса да дип, барыбер дә күңел тартмый, базмыйча торасың. Чөнки бит ул нигез, ул кемнеңдер нигезе, һәм анда хуҗасыннан башка булай гына рөхсәтсез керү ничектер уңайсыз кебек. Дөрес, Нур абый әйтмешли, шушындый авыллар тагын бер 10 ел яшәсә бик хуп. Тик шулай да шушы авылдан чыккан нәселләрнең тормышы дәвамлы булсын, нәселләре тагын да артсын, үрчесен дип телисе килә. Чөнки бу авылларда бер генә йорт калмаса да, нәсел дәвамлы булса, аның урыны булса да сакланачак. Әлегә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.